Хөрмәтле авылдашлар, безнең Илдар хәзрәт киткәннән бирле вагаз кичәләре бик килүчеләр булмады инде. Без иншалла санамаганда Илдарны әлхәмдүлилләһ быел менә мөфтият белән һәрбер айда тагын бөтен авылларга тагын шул айга бер тапкыр вагаз белән хәзрәтләрне чакырырга дип сөйләштеләр. Һәм инде безнең дәгъват буенча мөфтинең ярдәмчесе, укыту буенча Фәрит хәзрәт Нигъмәтҗанов, Яңа Йөрекнең имам хатибы. Ул бу нидә районыбызда, Каләм районында, Килмез районында укытулар ниләр алып бара. Әлхәмдүлилләһ, безнең теге укыту буенча самый старший ди. Тыңлагыз. Инде Индер хәзрәтне күрәсегез килсә, әйтәсе килсә, Фәрит хәзрәткә әйтәсез дә. Ул сөйләшеп, оештырып нитә, ясый. Әйе. Иншалла. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Вассалату вассаламу аля набийна Мухаммад ва алейхи әҗмәин. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Инде әлхәмдүлилләһ Аллаһ Тәгалә безне монда җыйды. Без инде бик бәхетле булып саналабыз. Ни өчен дигәндә, чөнки без мәчеткә керә алдык. Күпме кешеләр мәчет янында яшиләр, мәчеткә керә алмыйлар. Ә ни өчен без бәхетле мәчеткә кергәч? Бу кемнең йорты? Бу Аллаһның йорты бит инде. Аллаһ Тәгаләнең йорты ә иң кадерле бүләк, иң зур бүләк Аллаһ Тәгалә кемгә бирә икән? Беләсезме, нинди бүләк ул? Белмисезме? Аның исеме атала Хидәят дип, Тәүфик дип. Нәрсә ул хидәят тәүфик белмисезме? Ишкән юкмы анда? Без Аллаһ Тәгаләдән хидәят тәүфикны сорыйбыз намазда Аль-Фатиха сүрәсендә. Иһдина сиратал мустаким дип. Бар бит анда андый аят. Менә Аль-Фатиха сүрәсенең беренче өлешендә килә Аллаһ Тәгаләне мактау, Аллаһ Тәгаләне олуглау. Ә икенче өлешендә килә нинди иһдина сиратал мустаким дип. Безне туры юлдан алып бар. И без шушы иһдина сиратал мустакимны, туры юлны сорыйбыз иң кименнән ничә тапкыр көненә? Биш фарыз намазда. Биш фарыз. Биш фарызда килеп чыга 17 тапкыр. Иң кимендән без Аллаһ Тәгалә һидәятне сорыйбыз. Аннары сөннәт намазларын өстәсәк, 12 рәкәгать 29 килеп чыга. 29 тапкыр Аллаһ Тәгаләдән иһдина сирата мустаким дип сорыйбыз. И плюс 3 витрны өстәсәк, 32 тапкыр чыга. Әгәр дә без Аллаһ Тәгаләнең ишегенә шакыйбыз 32 тапкыр, безне туры юлдан алып бар дип, ул безне алып барамы? Алып бара. Иншалла. Ни өчен Аллаһ Тәгалә көненә 5 вакыт намаз укырга кушты соң ул? Чөнки без Аллаһ Тәгаләдән 32 тапкыр көненә туры юлны сорыйбыз. Ишеген шакыйбыз. И Аллаһ Тәгалә безгә шушы туры юлны бирә, иншаллаһ. Ни өчен бу һидәят тәүфик иң зур бүләк булып санала соң? Шушы һидәят тәүфик белән кеше ике дөньяда да бәхетле була. Шундый дога бар: Раббана атина фид дөнья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар. Нәрсә дигән сүз бу? Раббыбыз Аллаһ безгә бу дөньяның нимәтләрен бир, безгә тегенең нимәтләрен бир, безне тамыл газабыннан сакла. И шушы догада килә ике дөньяның да без бәхетен сорыйбыз. Ике дөньяның да. Ә Аллаһ Тәгалә әйтә, кайсы кайберләре бар ди, бу дөньяны гына сорыйлар ди. И Аллаһ Тәгалә бу дөньяны сорагач, бу дөньяны гына биреп бетерә аңар. Ә ахиратка бер нәрсә калмый. Менә без 32 тапкыр Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, иһдина сиратал мустаким, Аллаһ Тәгалә безгә һидәят тәүфикны бирә. И үлгәннән соң кабергә кергәч, Аллаһ Тәгалә безне газапламый, иншаллаһ. Кабер киңәя, и без анда рәхәттә, ләззәттә ятачакбыз, иншаллаһ. Дөнья беткәнче хәтле инде. Дөнья беткәч, кыямәт көне булгач, хисап җиңел булачак. Без җиңел хисап булгач, иҗмака керәчәкбез, иншалла, шушы һидәят тәүфик белән. Ә бу дөньяда нинди нимәтләр бар һидәят тәүфикның? Бу дөньяда менә шушы Аллаһ Тәгаләнең бүләген, бу дөньяда без нәрсә, нинди файдалар күрәбез? Бер хәзрәт әйтмешли, дөнья, дөньяда менә 6 миллиард халык бар, хәзер 7 миллиард индеме? Һәрбер кешедән сорасан, синең бәхетле буласың килә, бөтенесе бәхетле буласы килә бит инде. Бөтенесе бәхетле буласы килә. И бер хәзрәт бер вагазында сөйли, опрос ясаганнар ди. Халыктан сораганда, синең бәхет нәрсәдә? И хәзрәт әйтә, 36% монда әйткәннәр ди, минем минем өчен бәхет ди, ул мәхәббәттә дип әйткәннәр ди. Кемдер әйткән дөнья белән рәхәтен тоеп яшәү. Кемдер инде әйткән сәламәтлектә бәхет дип. Кемдер гаиләдә бәхет дип әйткән, кемдер малда, кемдер балаларда, кемдер сәяхәттә бәхет эзли. И бер хәзрәт әйтмешли, карагыз ди, мәхәббәт югалса ди, кеше бәхетсез ди. Ни өчен яшьләр мәхәббәт дип йөриләр, бер-берсен яратып йөриләр, андары теге мәхәббәт югалгач, бәхете дә югала. Кемдер үзенә кул сала шушы мәхәббәт өчен инде. Ни өчен шулай? Чөнки бәхетне мәхәббәттә күргән, башка җирдә күрмәгән инде. Ә мәхәббәт югалды да, и моның бәхете дә югалды инде. Кемдер дөнья рәхәтен тоеп яшәүдә бәхет эзли. Кемдер сәламәтлектә бәхет эзли. Сәламәтлек югалгач, кешенең бәхете дә югала, дип уйлый инде. Әмма Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә безгә мисал китерә Аюб пәйгамбәрне. Аюб пәйгамбәр ничә ел авырткан беләсезме? Кем ул Аюб пәйгамбәр? Беләсезме сез аны, Аюб пәйгамбәрне? Аллаһ Тәгалә аңар сынау бирә. Ул ялгышмасам 70 яшькә хәтле ул рәхәттә яши инде, дип әйтәбез инде. Сынау булмый андый, каты сынау булмый. Аның балалары була, ялгышмасам, 7 бала була. Аның хезмәтчеләре була. Аның көтүләре була. И бер вакыт Аллаһ Тәгалә моңа сынау бирә. Балалары да үлә. Көтүе дә бетә. Үзенең тәненә чир дә бирә. Халык та моннан теге чыгаралар, менә алар яши торган җирдән чыгаралар. Аның авырты безгә дә тияр дип инде. И алар хатын, ул хатыны белән бергә мәҗбүр була торырга тауда. Ягъюб пәйгамбәр урын өстендә ятып, бернәрсә эшли алмый. Бернәрсә эшли алмый. Ул үзенә ризык та таба алмый. Хатыны ризык табып, эзләп, аңар алып кайта. И сез уйлыйсыз, ул бәхетсезме дипме? Юк, ул бәхетле була. Без аның кебек урын өстендә ятсак, без, без белмим, без түзә алыр идек микән? Бөтенләй вообще аны ул түзгән кебек. Ә ул түзгән, ул сабыр иткән, и ул хәт постоянно зикер иткән Аллаһ Тәгаләне. Ул бәхетле булган. Ни өчен бәхетле булган? Чөнки аның элемтә белән, элемтә булган Аллаһ белән. Бүгенге көндә галимнәр әйтәләр, э, кешенең бәхете юк, ни сәбәпле Аллаһ белән элемтә җитми дип әйтәләр. Ә бит Аллаһның кулында бит ул бәхет. Теге э, күргәнем бар, теге җаназа намаз укыган вакытында инде теге кеше үлгәч, мәет ята бит инде. Кул аягын тоталар да, бәхетне алып китмә инде дип әйтәләр инде. Ә бәхет мәеттә, что ли ул? Шушы үлгән кешедә без, э, бәхет безгә бирде, что ли ул бәхет? Ничек ул безнең бәхетен алып китә ала, когда ул бәхет мәетнең кулында түгел? Бәхет Аллаһның кулында бит ул. Ничек ул үлгән кеше бәхетне алып китә ала? Именно монда галимнар куйганнар кеше бәхетле булсын өчен 8 юл. Беренчесе фарызны үтәү. Нәрсә ул фарыз? Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтеп, ислам дине биш баганадан тора ди. Беренчесе ла илаха иллаллах Мухаммад расулуллах дип шәһадәт китерү. Аллаһ Тәгалә бер дип, Мухаммад саллаллаху аны илчесе дип, син иман китерәсең, шәһадәт китерәсең. Икенчесе намаз уку. Өченчесе ураза тоту Рамазан айда. Кемнең мөмкинчелеге бар, хаҗ кылу диде. Һәм зәкәтен түләү ди, байлар мескеннәргә зәкәтен түли. Менә бу биш фарыз. И хәзер алабыз намазны. Аның фарызы бар, аның сөннәтләре бар, аның нәфилләре бар. Фарыз намаз ул биш э, намаз. Ике рәкәгать иртәнге намазда, дүрт рәкәгать илә намазда, дүрт рәкәгать икенде намазда, өч рәкәгать Ахшам намазда. И 4 рәкәгать ястү намазы. Менә бу фарыз. Менә бу минимум дип әйтәбез. И кем шушы минимумны укый, Аллаһ Тәгалә вәгъдә итә, шушы кешене оҗмахка кертер. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу әйтте аны. Бер кеше Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу янына килде. Әгәр дә мин 5 фарыз, 5 намазны укыйм ди, фарызны гына. Өстәмим ди бүтән. Рамазанда да ураза гына тотам ди, бүтән өстәмим ди. Мин җомака керәмме ди. А еще хәләл хәләлне харам харамга санасам ди. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әгәр дә син шушы сүзгә тугрылыклы булсаң ди, син җомака керәсең ди иншаллаһ. Юл китте, Аллаһ белән ант итәм ди, мин моңар бер нәрсә өстәмим дә ди. Һәм моннан бернәрсә алмыйм да ди. И Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу әйтә, әгәр дә тугрылыклы булса ди, оҗмахка керә ди. Менә оҗмахка керер өчен менә шушы биш намазны сакларга кирәк икән. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, кыямәт көнендә ди, кем биш вакыт намаз белән килә ди, Аллаһ Тәгалә вәгъдә кыла шушы кешене оҗмахка кертергә ди. Әгәр дә биш вакыт намаз белән килми икән, ди, вәгъдә кылмый, тели оҗмахка кертә, тели тамыкка кертә ди. Ә менә бу биш фарызны сакларга ул авыр түгел. Кемдер уйлый, монда теге сөннәтләр, нафилләр, кайбер кеше теге күрәләр дә, әбиләр теге, алар бит инде пенсиядә, өлкән яшьтә. Алар, может, артык эштә юктыр инде. Ул намазын укый да укый, укый да укый. Бер яктан бик яхшы, әлхәмдүлилләһ, укысын. Аның эше булмаса укысын. Ә яшьләр аңар карый да, и уйлый инде, менә хәзер без шулай итеп намаз укысак, безнең бит инде эшкә вакыт калмый. Ничек без хәзер эшлибез? Юк, Аллаһ Тәгалә шушы биш вакыт намазын куйды, минимумны, ул күп вакыт алмый. Әгәр дә даже бер китапта укыган идем намаз турында, исемен оныттым аның теге авторын. И ул шушы фарызны гына язган анда. Әгәр дә тахарат белән фарызны укысан, 24 минут китә икән. Мен тахарат алып фарызны укысан, көненә бер э, тәүлеккә 24 минут китә. Ә тәүлектә 24 сәгать. Разве 24 минут бер тәүлеккә без Аллаһка вакыт таба алмыйбызмы? Таба алабыз. Иртәнге намазына торып таба алабыз, аны вакыты бар. Өйлә намазына да вакыт таба алабыз, икенде дә таба алабыз. Хотя бы менә шушыны минимумны укысак та, иншалла, Аллаһ та безгә җомах бирә, иншалла. Андары галимнәр әйтәләр, фарыздан соң сөннәт үтәү ди. И 12 рәкәгать сөннәте бар. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху хәдисендә килә, кем 12 рәкәгать фарызлар белән сөннәтен укый икән, Аллаһ Тәгалә шушы кешегә җмакта йорт сала ди. Ә йортлар анда нинди җмакта? Аны ишкән юкмы хәдисләрне? Җмакта нинди йортлар бар анда? Менә бу дөньяда күрәбез 2-3 этажлы коттеджлар. Алабыз 3 этажлы этажлы коттедж. Ничә минут кирәк шушы 3 этажлы коттеджны урап чыгарга? Ну, анда, может, 15 минуттыр, может, 20 минуттыр максимум инде. Ә Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, иҗмахка кергәч ди, кемнең иң түбән дәрәҗәдә була ди иҗмахның ди. Аллаһ Тәгалә аңар беләсезме ни йорт бирә ди. 2000 ел да аны урап чыга алмаячак аны ди. 2000 ел. Аллаһ Тәгалә, ә минем апаларга шуны әйткәч, ә безгә нәрсә кирәк андый йорт? дип әйтәләр инде. Мин әйтәм, ну, кыямәт көнгә баргач, Аллаһ каршына баскач, менә Аллаһка шулай дип әйтерсез. Нәрсә миңа монда йорт кирәк дип инде. Беребез дә әйтмибез бит монда миңа монда йорт кирәк түгел дип. Үзебез бөтенебез тырышабыз бит менә йортлар салырга. Миңа э, теге 5 миллион машина сезгә предлагать итсәләр, сез отказ бирәсез, что? Юк. Минем теге Жигули бар дип әйтмисез бит. 5 миллион машинада йөрисез рәхәтләнеп бит инде. Или минем йортым бар дип әйтмисез бит. Сезгә менә предлагать итсәләр менә э, зур коттеджлы, этажлы анда это, э, нәрсә йорт инде. Бассейн белән, мәсәлән, яхшы сауна белән. Юк, кешенең табигате ул комфорт эзли. Но бу дөньяда комфорт ул вакытлыча гына. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хәдисендә килә, мәетне өч нәрсә озата ди. Беләсезме нәрсә озата мәетне? Беләсез бит? Өч әйбер озата ди. Икесе кире кайта ди, аның белән бергә берәү генә китә ди. Менә мәетне озатабыз бит әле. Нәрсә озата мәетне? Семьясы озата ди, гаиләсе озата ди. Озата гаиләсе. Мал озата ди, мал озата. Андары өченчесе нәрсә озата аны? Гаммәләр озата ди. Гаммәләре. Семьясы аның белән бергә керми, кире кайта. Аның белән бергә мал керми, кире кайта. Аның белән бергә нәрсә керә? Гамәлләр гына ди. Менә кая кирәк була анда савап икән. Без бу дөньяда савабын кадерен белмибез. Ни өчен? Потому что савапны э, тотып карап булмый. Акчаны тотып карап була, а моны булмый. Мәсәлән, эшкә урнашасың, колхозда эшлисең, сиңа түләр 40 мең. Доярка булып эшлисең икән, 40 мең түләр, да, примерно. Шулай бит. И син акчаны күрәсең. И синең шуңар карап, как бы русча әйтмешли, мотивация арта инде. Сдельно булса инде анда. Ә намаз укыдың, сиңа акча бирмиләр. Ураза тоттың, сиңа акча бирмиләр. Садакадан наоборот үзең өлешен чыгарасың монда. Хаҗның наоборот үзенең өлешен чыгарасың. Ә савапның кадерен кайчан белә кирәк булачак ул аның? Менә кабергә кергәч. Кабергә кергәч, долларлар Уже юк анда. Анда бармый долларлар, анда валюта икенче. Кабергә кергәч, евро бармый анда. Кабергә кергәч, анда 10 миллионлык синең машина бармый анда. Вертолет анда бармый. Анда бара безнең яисә изгелекләребез, яисә гөнаһларыбыз инде. Менә галимнар әйтәләр, беренчесе фарыз, аннары сөннәт, Аннары нәфил намазлар. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, Аллаһ Тәгаләгә ди иң сөекле гамәл нинди фарыз диде. Иң сөекле гамәлләр ди. Но кеше сөннәтләр укып, нәфилләр укып, тагын өстәмә эшли, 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 Аллаһка якыная. Бар Рамазан айда тагын фарызы и тагын нәфилләр уразалар. Дүшәмбе көн атна кич бар. Аена 3 көн бар теге тулы ай булганда. Аннары Мухаррам айда ураза тотулар бар. Менә андый уразалар бар. Еще өстәмә ураза тотсан. Еще өстәмә ура, намазлар укысан, нәфилләр. И кеше якыная, якыная, якыная Аллаһ Тәгаләгә, Аллаһ Тәгалә моны ярата башлый ди. Карагыз, Аллаһ Тәгалә безне ярата башлый. Әгәр дә берәр э, авторитетлы кеше, мәсәлән, берәр җитәкче дип әйтәбез инде. Безне яратса, без анда, мәсәлән, ул организация эшләсәк, ул безне үзе янына куя, зам итеп куя, яисә берәр кеше итеп куя, яхшы урында эшләячәксең. Но әгәр дә Аллаһ Тәгалә безне яратса, ике дөньяда да кеше бәхетле була икән. Ике дөньяда кеше бәхетле була. Но без намаз укыганда ни өчен теге э, теге э, укыйбыз бит намазны. Но намазны теге артык э, сизмибез теге рәхәтен. Ни сәбәпле? Үзебездә сәбәп. Бер хәзрәт әйтмешли, менә кеше бит инде кайберләре әйтергә мөмкин, мәсәлән, әйтә дә ул. Әйдә тиз генә намаз укып алый, алый али. Ну, менә мәсәле. Эшлисең, эшлисең, син рәхәт, менә Ярас монда намаз килеп кысылды. Ни туда, ни сюда. Но намаз укырга кирәк бит инде, моны калдырып булмый, моның өчен гөнаһ бит инде. Тизрәк басты та Аллаһу акбар, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, рахман рахим, ассаламу алейкум, ассаламу алейкум, рахматуллаһ. Все, моны бетте. Бу арта калды. Рәхәт хәзер. Все, рәхәтләнеп эшләргә була инде. Ә тегесе намаз арта калды. Инде все, безнең өстән төште, без уйлыйбыз, безгә рәхәт дип. Менә мондый намаз уку, ул вакытта намазда без ләззәт ала алмаячакбыз инде. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйткән намазда ничек ләззәт тапкан ул? Ул әйткән, әйдә Биләл, азан әйт әле, намазда ял итик әле ди. Ул намазда ял иткән. Намазда Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху ял иткән, ял тапкан. Ә без намаз безгә йөк булып санала. И чыннан да шулай Мухаммад Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, намаз уку ди, зур йөк ди. Иллә дә мәгәр кем намазын хушук белән укый ди, аңар йөк йөк булмый ди. Нәрсә ул хушук? Э, бу намазның эчтәлеге. Бар намазның тышкы кыяфәте. Без бастык, тахарат алдык, сәҗдә кылабыз, анда рукук кылабыз, ну и так далее инде. Ә бар намазның эчтәлеге. Без намазга килдек, намазлыкка без үзебезнең тәнебезне алып килдек, ә безнең уебыз, җаныбыз арта кала. Җаныбыз, уебыз безнең базарда может йөрергә. Или бухгалтерский учет алып барырга, бухгалтер булса инде намаз эчендә инде. Намаз, намаз укыганда может ул кибеттә йөрергә теге уй белән инде. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, намазга баскач ди, шайтан килә ди. Аның исеме хан, э, хан, Ханзаб или Хинзаб менә. Ханзаб или Хинзаб истә түгел. Менә шул исемне инде. И ул намаз укыганда матый кешене инде. Теге төрле уйлар китерә. Бу турында уйлады, теге турында уйлады. И кеше уйланып китә, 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 и все. И бер китапта язылган, бу шайтан предлагать э, тәкъдим генә итә икән менә шушы уйны. Ә кеше шушы уйны дальше үзе развивать итеп китә икән. И моның намазның дәрәҗәсе төшә. И моның намазның ләззәте төшә. Хушук югалгач, Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә кешегә намаз йөк була ди. Ә кешегә намаз йөк булгач, кешене на постепенно намаз уже ташлаячак аны. Анда ләззәт тапмагач инде. Ә бер хәзрәт бер вагазда ютубта сөйли, хушук белән намазы укып карагыз, ди, хотя бы 50%-ка хәтле җитеп, җиткезеп карагыз, ди. Намаздан чыгасы килмәячәк, ди сезнең, ди. Намазда без ләззәт табачакбыз. Но шайтан моны белә. Шайтан максаты Аллаһ белән элемтә безнең булмасын дип инде. Беренчесе шайтан тырыша, чтоб кеше намазга басмасын дип инде. Аннары намазга баскач намазда да килә әле ул. Ә нишләп Аллаһ Тәгалә алайса шайтанны юк итми микән? Сорау шунда. Аллаһ Тәгаләнең кодрәте җитә бит инде, җитә. Но Аллаһ Тәгаләнең планында ул безне шайтан аркылы сыный. Сыный. Шайтан аркылы сыналабыз. И шуның өчен шайтан аркылы сыналгач, безгә әҗире дә соңар шуңар карап бирелә. Намазга баскач, үзебезне күнектерергә кирәк, тырышлык куярга эштә уй уй белән. Әгәр дә шайтан килгәнне сизәбез икән, уй килә икән, әгуду биллахи минә шайтани раҗим дип, сул якка итәбез. Но бер тапкыр итәбез. Күп итмибез, бер тапкыр, иншалла. Шайтан китә ул вакытта, но опять таки, опять ул калмый инде. До конца намаз укып бетергәнче. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, азан әйтү белән ди, шайтан кача ди, кайда азан ишетелми ди. Арттан һаваны чыгарып ди. Аннары кире килә ди. Аннары камат әйткәндә тагын китә ди. Намаз Аллаһу акбар дигәч тагын килә ди. И төрле-төрле уйлар китерә намазда инде. Беренче әйтик инде ул намазга китертми кешене. Менә шайтанның төрле юллары бар. Иң беренче шайтанның юлы кешене теге көферлеккә төшерергә, динсезлеккә төшерергә, ширкка, ягъни Аллаһка тиңдәш кылуга төшерергә инде. Әгәр дә моны булдыра алмый икән, ди, икенче баскычка төшә. Зур гөнаһлар белән ала кешене. Кеше үтерү белән, зина кылу белән, Анда һәм башка зур гөнаһлар белән. Зур гөнаһка төшерә алмый икән шайтан кешене, кечкенә гөнаһлар белән ала инде. Кечкенә гөнаһлар белән ала алмый икән, макрух әйберләре белән ала. Макрух нежелательный инде. Ну, мәсәлән, йокы килә бит, йоклыйбыз. Артыгы белән йоклау, артыгы белән ашау, Ягъни рухсан әйтелгән, ителгән әйберләр белән шайтан безне алырга маташа инде. Әгәр дә шушы макрух әйберләр аркылы үтә алмый икән, рухсат ителгән әйберләр белән ит килә. Рухсат әйтел әйберләр белән килә алмый икән, изгелек аркылы килә. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, бер зур изгелекне ябар өчен шайтан 70 кечкенә изгелекне ача. Син кил монда, мәчеткә садака сал, все, җмахлы булырсың. Шайтанның вәсвәсәсе шул намаз укыма нәрсә кирәк ул сиңа намаз. Менә син җмахлы булсаң, менә син садаканы салдың, все. И кеше 50 сум сала да садака, и ул уйлый инде, все, миңа Аллаһ должен инде. И карый, көтә, юк бер нәрсә. Ә хәйтә аңлап бетерми, то, что это без Аллаһка должны, ул безгә түгел. Бер хәзрәт әйтмеши, без дөньяга килү белән без Аллаһ каршында уже кредитта утырабыз. Менә бу күзнең бәясе күпме микән? Колакның ишетүнең бәясе күпме микән? Аякның йөрүнең бәясе күпме микән? Как бер хәзрәт тоже бер вагазда сөйли, э, дөньяда ди, десятка самых иң бай кешеләрнең бар ди. Иң бай миллиардерлар алар. И шуларның арасында бер бай бар ди, Аллаһ Тәгалә аңар бик күп нимәтләр бирде, бик күп байлыклар бирде ди. Но бер нимәтне алды ди, сәламәтлекне. Ур ул бәдрәфкә кечкенә хаҗәтен үтәргә кататор аркылы йөри ди. И ул андый сүзләр әйткән икән, бөтен байлыкны бирер идем ди, шушы кататорны алсыннар гына иде дип әйтә. Менә без шушы байга караганда байарак икән бит әле. Без нормально бәдәркә йөри алабыз. Әле ашау бер нигъмәт, ашауның тәмен сизү икенче нигъмәт, ашауны ашагач әле чыгаруны аны өченче нигъмәт әле ул. Мин аны үзем үземдә белдем. Узган елны кайчан минем теге э, запорлар була башлады инде. Запорлар белән була башлагач, менә кадерен белә башлыйсың икән, бу зур нимәт югала икән ул. Кемдер бәдрәфкә йөри алмый, кечкенә хаҗәтен үтә алмый. Кататор аркылы йөри. Күпме нимәт югала. Бөтен байлыкны бирергә риза, только менә шушы сәламәтлек кенә булсын инде. Күзнең бәясе күпме микән Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу хәдисендә килә бит. Э, берсе ди 500 ел Аллаһка гыйбадәт кылган. Элекке заманда халык күп озак яшәгәннәр. Э, Адәм галәйһиссәлам мәсәлән 1000 ел яшәгән. Нух пәйгамбәр 950 ел дингә үндәгән. И элекке заманда бер кеше яшәде ди 500 ел. Кыямә и 500 ел ул полностью Аллаһка гыйбадәт кылган. Ну как монах кебек инде. Гөнаһ кылмыйча. Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә аңар әйтер, минем рәхмәтем белән җмахка кер. Юк, тегесе әйтер, юк, синең рәхмәтең белән түгел, минем гамәлләрем белән керт дип әйтер. Уйлап карагыз, 500 ел әз түгел бит ул. Без 60-та намазга басабыз да, 70-кә хәтле яшибез дә, 10 ел гына гыйбадәт кылган булабыз инде. Кемдер иртәрәк баса, кемдер 50 ел гыйбадәт кыла инде. Но 500 ел белән чагыштырып булмый бит моны. Аллаһ Тәгалә әйтә анда кыямәт көндә. Алайса учыга куегыз аның 500 ел гыйбадәтен, икенче якка куегыз аның бер күзен. И менә шушы бер күз бөтен 500 ел гыйбадәтне баса. Без 500 ел гыйбадәт кылсак та, менә шушы бер күз өчен Аллаһка түләп бетерә алмыйбыз без аны. Кемдер уйлый, менә мин намаз укысам, миңа нәрсә була ди, мәсәлән. Теге намаз укыр вакыт юк ди. Намаз уку ул безнең Аллаһка рәхмәт йөзеннән без шөкер итәбез. Күзләр өчен шөкер итәбез, колаклар өчен шөкер итәбез, аяклар өчен шөкер итәбез, шушы һава өчен шөкер итәбез. Ә бит теге бер э, вакыт менә коронавирус вакытта күрсәтте бит. Менә бу һаваның теге кислородның бәясе күпме? Аны теге Малаховның передачада күрсәткәннәр бит әле. Италиядә бер бабай, 90 ничә яшьлек бабай, тоже коронавирус белән авырткач, теге аппаратны тыккач, инде моңар. И моңар теге күпмедер бәя биргәннәр, э, э, язганнар инде. Шушы аппарат өчен инде. Ул җылап җибәргән ди. Ана сораганнан нәрсәгә җылыйсың, әллә акча юк мәлә дип инде. Ул әйткән, 90 ничә яшькә хәт э, яшәдем ди. Аллаһ Тәгаләнең шушы кислород белән э, суладым ди, ул миннән бер тиен дә сорамады ди. Ә сез шушы аппарат өчен күпме миннән сорыйсыз ди. Менә Аллаһ Тәгалә безгә бит менә бу үпкәне бирде. Аллаһ Тәгалә безгә шушы һаваны бирде, бушка бирде бит ул. Ә ипинең бәясе күпме тора микән? Ипине без сатып алабыз кибеттән. Күпме бәя бар аның иписе? 34 сум име? 35 суммы? Кайберләре 40 сум да бар инде ул хәзер ипинең бәясе. Ипинең бәясе куйган кем? Кибет куйган. Үзенең бәясе куйган инде моның. Кыйбат түгел бит ул. Ну, 34 сум кеше таба алмыймын инде ул. Ә ул бер буханка ипи кешегә, кешене бер суткага яшәргә нормально җитә ул. Ачка үлмәскә инде. Андары кибеткә хәтле анда он өчен кемдер бәяне куйган тоже күпмедер. Колхоз үзенең бәясен куйган анда. Но Аллаһ Тәгалә әйтсә, мәсәлән, Җирдә үсә бит инде ипи. Җир өчен түләгез әнә миңа дип, ипинең бәясе күпме булыр микән? Яңгыр өчен түләгез миңа дип, ипинең бәясе күпме булыр микән? Или, э, мәсәлән, кояш өчен түләгез дип әйтсә, ипинең бәясе күпме булыр микән? Менә без отопление өчен түлибез акча. Менә бу теге ут өчен әтә түлибез. Түләмәсәк өзәләр. Аллаһ Тәгаләнең бит кояшы җәй буе безгә җылы бирә. Ел дәверендә күпме безгә нур бирә. Аның өчен бер тиен сорамый без Аллаһ Тәгалә. Янда кеше уйлап йөри инде, мин э, намаз укысам нәрсә була? Намаз укысаң, син шөкер итәсең Аллаһ Тәгалә, рәхмәтен әйтәсең. Беренчедән, ә рәхмәтен әйтсәң, шөкер итсәң, Аллаһ Тәгалә әйтә, миңа шөкер итсәгез, мин нигъмәтләрне өстим ди. Нинди нигъмәтләр барлыкка килә монда? Намаз укыгач. Намаз укыгач, кешенең нигъмәтләр күп барлыкка килә. Бәрәкәт арта. Киткән бәрәкәте кире кайта. Аннары күңел тынычлыгы бирә. Шулай бит, күңел тынычлыгы бирәме? Кешенең күңел тынычланамы намазга баскач? Разница бик зур. Мәсәлән, э, Украинадан сугышалар икән. Анда да бар намаз укучылар да, намаз укымаучылар да. Намаз укучыларның намаз укымаучы белән разница бик зур. Бик зур. Потому что анда уже үлем ерак түгел. Анда любой вакыт любой э, үлем килергә может. Анда һәр вакытта йөрәк дерелтәп тора. Ә намаз укучының аның тынычрак, намного тынычрак күңеле. Монда да нәкъ шулай, кеше авырта башлады икән, уй килә монда, дөрк үлеп китәрменме? Намазга баса да күңеле тынычлана моның, әлхәмдүлилләһ. Менә Аллаһ Тәгалә дөньяда да уже күңел тынычлыгы бирә иншалла. Ә кыямәт көндә Аллаһ Тәгалә э, намаз укыган өчен үзенең яраткан җомаһын бирә иншалла. Андары кеше бәхетле булсын өчен галимәләр тәре ураза тотарга кирәк. Рамазан айда. О, ул чын бәхет. Ураза тотарга, как бер хәзрәт әйтмеши, авырмы или җиңелме? Җиңелме ураза тотарга? Анда бераз әшәмисең ди. Анда ач кына торасың ди, ашамыйсың гына ди просто и все. Вроде җиңел дип күрә, ә нишләп соң алайса көн саен ураза тотмыйбыз дип сорау бирә алайса. Ураза тоткан өчен Аллаһ Тәгалә үзем аерым түләчәкмен ди кыямәт көндә. Теге изге гамәл өчен унан алып 700 хәтле һәм аннан да күбрәк ди Аллаһ Тәгалә әйтә, аны өчен но уразадан башка ди. Ураза, ураза өчен мин аерым бүләк итәмен ди кыямәт көндә. Кыямәт көндә анда әйтерләр, монда ураза тотучылар бармы дип, ураза тотучылар басарлар. Бер ишек ачылыр, иҗмактан Ар-Раян дигән, и шушы ишеккә кереп китәрләр дигән. Ураза тотучылар кереп беткәч, ишек ябылыр, алардан башка беркем кермәс дигән. Беренчедән, Иоанндар Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, ураза тотучының ике сөенече бар ди. Беренчесе ди бу дөньяда ди, икенчесе аулашканда. Икенчесе теге дөньяда ди, Аллаһ белән очрашканда. Менә ураза көне буе тотабыз, тотабыз, раз авыз ачыр вакыты җитә, күңелгә рәхәт булып китә. Көтәбез шушы вакытны, рәхәт булып китә. И бер финик белән авыз ачабыз, күңелгә рәхәт булып китә. Ни өчен? Чөнки син уразан тоттың Аллаһ ризалыгы өчен. Мин даже истә э, э, Рашид хәзрәт безгә э, миңа өйдә өйгә эшләргә килгән инде. Ул ничектер сораган, обед буламы, юкмы дип, ничектер оныттым мин аны. Ул әйткән, мин ураза тота алам ди, но ач тора алмыйм ди. Ач торырга авыр ул. Ә ураза тотырга җиңел. Чыннан да шулай мин узган елны поджелудочный белән авырткан идем инде. Моның лечение теге голод, холод и покой диләр врачлар инде. Теге артык мондый теге таблеткалар юк аның инде. Голод, холод и покой инде. Миңа теге әйттеләр, теге диета тотарга инде. Ну, анда әзерәк каша ашап инде теге ач торырга күпмедер. Күпмедер диета тоттым, 2-ме 3 мең көн түзә алмадым аны, ташладым аннары. Аннары врачтан да сорадым, хәзрәттән дә сорадым, белгән хәзрәттән. Ураза тотсам буламы соң дип сорадым инде. Ну, менә шушы шундый ният белән инде. Ну, Аллаһ ризалыгы өчен тотасың, әлбәттә. Була дип әйттеләр, врач та әйтте ярый дип, э, теге белгән хәзрәт тә әйтте ярый дип инде. Ураза тота башладым, әлхәмдүлилләһ, ураза тотарга да җиңел. И аш казанда постепенно әкрен рәтләнде. Но әйтте ашаганда ди, теге иртә белән сәхәрдә ашаганда ди, күп ашама ди. И авыз ачканда да күп ашамаска кушты инде. Шулай эшләдем, аңар, ну, озак вакыт кирәк дип әйтте инде теге шундый диета тотарга. Бер ай тоттымы, ике аймы шунда күпмедер булды инде. Әлхәмдүлилләһ, андары ашказан терелде. Аллага шөкер, әлхәмдүлилләһ. Менә ураза тотуда да аның үзенең шатлыгы бар, үзенең бәхете бар. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, менә ураза тотучының догасы кабул була ди. Особенно теге бер 5-10 минут калгач Аллаһтан дога сорыйбыз. И тагын Аллаһка якынаябыз. Андары галимнәр әйтәләр, аннан соң зикер тасбих э, күңелгә тынычлык, рәхәтлек бирә. Безнең зикерләребез, тасбихларыбыз намаздан соң субханалла, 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 әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ, шуның белән бетте. Кай вакытны субханалла дип әйткәндә, әлхәмдүлилләһ дип әйткәндә бер-беребездән сөйләшәбез әле анда. И галимнәр әйтәләр, э, зикернең ди, бу зикер дип атала, Аллаһ Тәгаләне искә төшерү. Э, өч дәрәҗәсе бар. Тел белән зикер итү Аллаһ Тәгаләне, Икенчесе күңел белән зикер итү Аллаһ Тәгаләне. И өченчесе тел белән дә, күңел белән дә. Менә хәзер миңа әйтегез, самый түбән түбән дәрәҗәсе дәрәҗәдә нинди зикер? Әйтик, тел белән, күңел белән, тел белән дә, күңел белән дә. Иң самый түбән дәрәҗә зикернең нинди? Тел белән. То есть син тел белән Аллаһ Тәгаләне зикер итәсең, искә төшерәсең, но күңелең белән әллә кайда йөрисең. Аны аны чын әҗир савабы була дип әйтәләр, но күңелгә тәэсир итми. Күңел аны белән йомшармый, күңел аның белән тынычланмый. Күңелгә тәэсир итми. Икенчесе дәрәҗә күңел белән Аллаһны искә төшерү. Ну, мәсәлән, табигатькә чыктың икән, күрәсең урманны, шушы урманга карап Аллаһны искә төшерәсең. Субханалла дисең, ничек нинди матур монда. Бу бит инде Аллаһ Тәгалә шул хәтле матур матур итте моны, табигатьне. Теге э, художниклар бар бит инде, кайсылары теге миллион доллар бу картина тора, 2 миллион доллар бу картина тора. Байлар бит сатып алалар аны. Ә Аллаһ Тәгаләнең картинасы ничә миллион доллар тора, тора микән? Или ничә миллиард доллар тора микән менә? Хам иң зурысы дәрәҗә тел белән дә, күңел белән дә. Без ашыкмыйбыз, субханаллаһ. Аллаһ Тәгалә бөтен кимчелектән пак. Субханаллаһ. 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 Күңел аркылы үтәргә кирәк, күңел аркылы. Әлхәмдүлилләһ, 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 ашыкмаска инде. Бу инде миңа да, үземә дә ул теге үгет нәсихәт, иң беренче инде аннары сезгә дә. Намазыбыз да нәкъ шулай ук безнең үтә инде. Тиз генә теге укыйбыз да и китәбез, аңламыйча бер нәрсә дә. Мәсәлән, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Пауза ясарга кирәк. Ар-Рахманир Рахим. Пауза ясарга кирәк. И моның мәгънәсен искә төшерәсең. Нәрсә монда Аллаһ Тәгалә миңа әйтә? Бисмилләһи рахмани рахим, шәфкатьле, рәхимле Аллаһ исеме белән башлыйм дисен. Шәфкатьле, рәхимле Аллаһ. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, бөтен мактау Аллаһ Тәгаләгә, галәмнәрнең Раббысына, галәмне Аллаһ Тәгаләне искә төшерәбез. И Аллаһ Тәгалә дә безгә җавап бирә, ди Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте. Беренче өлештә без Аллаһ Тәгаләне мактыйбыз, анда биеклибез, Аллаһ Тәгалә күктә, анда өстә э, әйтә, минем колым мине мактады ди, минем колым мине бикләде ди, бөек э, бөек итте ди, олылады ди. Безгә җавап бирә күктә. Аннары әйтәбез, иһдина сиратал мустаким, мине туры юлдан алып бар. Аллаһ Тәгалә әйтә, нәрсә миннән сорый ди, шул аңар булыр ди. Аллаһ белән безнең белән дә сөйләшә намаз укыган, только без аны ишетмибез. Но Аллаһ белән безнең белән сөйләшә намаз укыганда. Менә ничек зикр тасбих әйтергә кирәк, менә ничек намаз укырга кирәк. Как бер хәзрәт әйтмешли, бер кеше килде ди миңа ди, самолетта чыра куркам ди. Мин аңар теге дугалар китабын тоттырдым ди. Мә укы. Укыйм, укыйм, что-то юк ди, что-то бар, күңел тынычланмый, куркам бары ди. Мин әйтәм, күп итеп укы, тагын да укы, чтоб сиңа теге сеңсен инде. Озак итеп укыды, укыды, о, менә хәзер, менә була инде ди хәзер. Менә хәзер куркмыйм инде ди. Моның белән хәзер үлсәм дә була инде дип әйтә инде. Менә күңел тынычлана Аллаһ Тәгалә искә төшерү белән. Моңа дәлил бар Коръәндә. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, мине искә төшерү белән ди, сезнең күңелләрегез тынычлана ди. Ни өчен Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху берәр нинди авырлык, бәла каза ирешсә, теге хәбәр ирешсә инде. Ул тоже намазга баса иде. Бер вакыт диядә барганда, диядә аңар хәбәр иреште, кемдер үлде дип микән, сон истә түгел инде. Юл диядән төшмичә прямо шунда ук намаз укыды. Ә безгә берәр нинди авырлык, бәла каза килсә, безнең намаз бака баскач та намазы намаз булып китми. Нәкъ шул теге кеше турында уйлыйбыз. Нинди безнең бәла килде икән? Кем үлдеме, анда нәрсә үлдеме? Ә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху намазда тынычланган, авырлык килгәч. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Сыеныгыз Аллаһка дие, нәрсә белән? Намаз белән һәм сабырлык белән дие." Сабырлык аркылы, намаз аркылы кирәк менә үзебезгә бәла-казадан чыгарга, иншалла. Аннары, мәсәлән, бәла-казадан чыгу ишекләре тагын бер хәзрәт әйтмешли, тагын бар Коръәннән килә инде ул. Коръәндә бар андый аятлар. Мәсәлән, бәла-казадан чыгу ишеге тагын бер булып тора, шөгел дип әйтә. Бер хәзрәт әйтә. Ягъни безгә бәла-каза килде икән, Без шушы бәла-каза турында уйлыйбыз бит инде, димме? Диванка яткач шунда шул килә, кроватька яткач шул килә, утыргач эшли алмыйбыз, хәлебез юк. Һаман да шул турында, шул турында уйлыйбыз. Ә хәзрәт бер хәзрәт әйтмешли, шушы положениедән чыгу ишеге ди, шөгел ди. Чык абзарга, кара анда хайванны, бесенә печән бир. Хәтта бер кеше, бер хәзрәт әйтмешли, казак хотя бы как ди. Казак какканда да ди, син уйлыйсың, кая казакка какаргамы ди, или бармаккамы ди, уйлыйсың инде ди. Әзерәк син теге отвлекаться итәсең шуннан инде. Но әгәр дә син һәр вакытта да диванда ятсаң, ул турында уйласаң, сиңа депрессия башлана инде анда. Менә бу зикер, тасбихлар. Аннары Коръән уку. Коръән уку да монда керә. Обычно безнең инде э, кызганычка каршы Коръән укыйбыз кайчан гына Рамазан айда гына инде. Хотя бы шунда булса да, алхамдулилла. Коръән укыла, хатым чыгабыз инде. Теге килә бит элекке заманда яшәгән галимнарның э, Имам Аш-Шафигый, Абу Ханифалар, алар Коръән укыган Рамазан айда. Кемдер анда Коръәнне э, оныттым мин, Имам Шафигый мөсен или Абу Ханифа мөсен, Рамазан айда 60 тапкыр Коръән укып чыккан. Көненә ике тапкыр килеп чыга, инде 600 бит. Укып кара менә шуны. Алар укып чыкканнар, хатым кылганнар. Аны Коръән укыганда да аның үзенең хакы бар. Коръәннең. Коръән уку, аннары Тәдәббур дип килә, уйлап, фикерләү, нәрсә турында уйла укыйсың син. Аннары гамәл кылу, аннары аны ятлау. Менә дүрт әйбер. Коръән уку, аны өчен әҗир була, уннан ун, ун савап бер хәрефкә. Аннары шушы нәрсә турында укыдың, син тәфсирен кара. Нәрсә турында сүз бара монда? Уйла, фикерлә бу, бу турында инде. Аннары ул гамәл кыл, аннары аны ятла. Менә шулай итеп, элекке заманда яшәгән сахабалар шулай итеп ятлаганнар. Риват ителә, Гумар бин Хаттаб э, Бакара сүрәсен 12, 12 ел ятлаган дип әйтелә. Ятлаган менә шулай. Укыган, э, э, фикерләгән, гамәл кылган һәм аннары ятлаган. 12 ел буе. Юл яратмаган кем тиз генә Коръән ятлый икән. Чөнки аны гамәле дә кирәк, чөнки аның турында уйларга да, фикерләргә дә кирәк. Андары бишенче, андары намаз укып, намаз ул бозыклыктан да тыярга тиеш безне. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху хәдисендә килә, сахабалар әйтте, арабызда бер хатын бар ди. Намазын да укый, уразасын да тота ди. Но еще өстәмә дә намазын укый ди. Еще өстәмә дә ураза тота ди. Төне буе намазлар укый, укып чыга. Көн, э, көн саен көндез ураза тота ди. Но аның теле начар ди. Кешеләрнеме или күршесенме шушы теле белән рәнҗетә ди. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, анда бер инде хәерле юк ди, аның урыны тамукта була ди. Аннары сахабалар әйтте, арабызда икенче хатын бар ди. Ул только фарыз намазын гына укый, Рамазан айда ураза гына тота, өстәмә бүтән эшләми ди. Но аның кәҗәсе бар ди. Кәҗәсен савып, шуннан эремчек ясап, либо сыр ясап та дип килә анда, садака бирә ди, күршесенә кертә ди. Теле белән беркемдә дә рәнҗетми ди. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, менә аның урыны җомахта була ди. Аллаһ Тәгалә безгә намазны, ураза тотуны ни өчен бирде? Чтобы безнең әдәп әхлак үзгәрсен өчен. Әдәп әхлак үзгәрсен, үзгәрсен өчен инде. Ягъни намазның, ураза тотуның җимешләре була безнең әхлагыбыз. Ә нинди безнең әхлак? Как бер хәзрәт э, бер вагазда сөйли, мәсәлән, кунак кунак килә икән безгә. Мәсәлән, кунакны көтәбез. Ну, мәсәлән, бездә гади инде аш үткәрәбез. Индеме? Җитешмибез, вакыты уже узып бара. Психлана башлыйбыз, кычкыра башлыйбыз. Кунаклар килә, все, тынычланабыз. Әссәламу алейкум, әссәламу алейкум, все, рәхәт, әлхәмдүлилләһ. И хәзрәт әйтмешли, син теге чит кешеләргә ди әдәп әхлакны күрсәтәсең ди, ә үзең гаиләңә ди әдәп әхлаксыз әдәпсезлек күрсәтәсең ди. Кая монда әдәп әхлак ди. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, иң хәерлегез ди, үзегезнең гаиләгезгә теге семьяга күрсәткән әхлак дип әйтте. Менә үзенең хатынына, үзенең иреңә әхлакны күрсәтеп кара менә. Талашкан вакытында. Менә анда уже синең әхлагың күренә инде, кая синең әхлагың. Ә чит кешегә анда әхлакны күрсәтергә була. Ул җиңел ул. Ә намаз, ураза тотып, ул именно җимеше шунда икән. Намазны хушук белән укысак, һәм э, менә намазны хушук белән укысак, ул безнең күңелгә тәэсир итә. Психология яктан бик каты тәэсир итә. Уйлап карагыз, биш вакыт, биш тапкыр Аллаһ белән сөйләшәбез. И син ничек можешь гөнаһ кылырга ул вакытта? Аллаһ сине карап тора. И син Аллаһ каршына басасың, намаз укыйсың, Аллаһ Тәгалә сине күрә бит инде. Ничек син җавап бирсең Аллаһ каршында урлаган өчен или начар сүз әйткән өчен? И кеше шушы намаз укып, хошуклык белән әкрен-әкрен үзеңнең характерны үзгәртә башлый. Менә ни өчен безгә намаз кирәк икән? Бәхетле булыр өчен кирәк. Ул җимешләрен бирә икән, әдәб әхлакны үзгәртә икән безнең. Ураза тоту да нәкъ шулай ук. Как э, Рамил хәзрәт Юнус вагазда сөйли бит әле теге э, бер начальник булды ди теге. Ул инде диндә түгел, диндә булмаган инде. И мин аны дингә өндәдем ди, ураза тотарга. Беренче елны ураза тота алмады инде ди, икенче елны хәзрәт ди, мин 6 көн ураза тота алам инде ди, тоттым инде ди. Э, мин сорыйм, ди, алты көн ничек ашамый-чишмичә түзеп булдымы соң, дип сорагач, ашамый-чишмичә түзеп була, ди, нә сүгенмичә түзеп булмый, дип әйтә, ди. Миңа теге замнар керәләр, ди, мин теге чыгып китегез менә, мин уразаны бозмагыз, дип әйтәм, ди. Менә яндары, ди, менә шушай ураза тотып, ди, әкрен-әкрен уже җөмләсен үзгәртә башлаган, ди. Аның җөмләсендә өч сүз булса, ике сүзе сүгенү сүзе булган, ди. И ураза тотып, уже менә әхлагы үзгәрә башлаган ди. Менә ни өчен Аллаһ Тәгалә безгә намаз укуны бирде, ураза тотуны бирде, чтобы әдәп әхлакны үзгәртер өчен инде. Аргансыздыр инде, димме? Ничә минут уже сөйлим? 50. 50 минут. Обычно 40 минут, 40 минуттан уже кеше ара башлый инде. Э, сораулар юкмы теге шушы тема буенча инде? Ул тема зур ул, конечно. Моны бөтен сөйләп, анда 2 сәгать кирәк, наверное. И тагын э, бәхет китерә торган нәрсә үзенең ярата торган әйберне бирә белү. Үзенең дин кардәшенә. Ярата торган әйберне бирә белү. Мәсәлән, безгә бит инде теге э, балалардан калган әйберләр кала бит инде, Аны аны бирергә җиңел. Авыр түгел аны. Аны өчен савап та бар, әлхәмдүлилләһ. Но иң авыры үзеңә кыйбатлы булган әйберне бирү. И моның савабы да күбрәк. Иң зур савап, беләсезме кайчан? Кайчан син соран, Бирәсең килми, но үзенең сараңлыгын җиңеп бирәсең. Менә монда әҗер иң күбе була икән монда. Үзенең ярата торган әйберне бирә белү. Кайтабыз сахабалар Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху вакытында Мәккә шәһәрендә дин тотарга иреклек бирмәгәч инде. Ул вакытта сахабаларны кыйнадылар да, аларны аларны үтерделәр дә кайберләрен инде. Каты газапладылар да. И алар мәҗбүр булдылар Мәккәдән Мәдинәгә күчәргә, 450 километр. Ун көн юл була, ялгышмасам, җәяү барганда инде. И алар күчтеләр. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху Мәдинәдә Мәккәдән күчүчеләрне Мәдинә шәһәрдә яшәүчеләр белән бергә побратать иткән инде русча әйтмешли. Ягъни Мәдинәдә яшәүченең аның исеме Ансар дип атала. Мәккәдән күчүчене мухаҗир дип атала. Алар хиҗра кылдылар инде. Динне саклар өчен инде. И аларны побратать итте. Берсен китерде дә әйтте, Ансарны инде, Мәдинә яшәүче булган бер сахабаны, и мухаҗирны китерде. Менә ул сиңа ди, менә мин сине сиңа моны тапшырам ди. Аңа ярдәм ит ди. Теге ансар әйтә, менә минем йортым бар ди, ярты йорты минеке ди, ярты синеке ди. Шулай әйтә алабыз микән без? Андар әйтә, ике, минем ике, ике хатыны бар ди. Сайла ди. Ай, аны аерам да ди, сиңа өйләндерәм ди. Без алай булыр алабыз микән? Үзенең ярата торган әйберне бирә белү үзенең кардәшеңә. Ә теге сахаба нәрсә дип әйткән? Юк ди. Миңа просто базарны гына күрсәт ди, мин үзем акчаны эшлим ди. Менә алар нинди теге булган, шуның өчен шулар аркылы безгә дин иреште. Алар авырлыкларны күтәргәннәр шул сәбәп, э, ни өчен? Потому что Аллаһ ризалыгы өчен бер-берсен Аллаһ яратканнар алар. И менә бу бер-беребезне Аллаһ ризалыгы өчен ярату да, шушы кыйммәтле әйберне бирә белү дә, монда да бәхет бар икән. Монда да бәхет бар. Син аны эшлисең Аллаһ ризалыгы өчен. Син бушка эшләмисең аны. Аллаһ та сиңа аны әҗерен бирәчәк иншаллаһ. И тагын бер бик мөһим нәрсә әйтәсе килә, ихласлык, Аллаһ ризалыгы өчен гамәлне эшләү. Без монда киләбез, гыйлем алабыз. Бушка үтмәсен өчен Аллаһ ризалыгы өчен кылырга кирәк ният. Аллаһ ризалыгы өчен ниятне кылсан, беләсезме күпме әҗер була? Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, 1000 рәкәгать нәфил намаздан да савабы күбрәк, хәерлерәк ди. Менә 1000 рәкәгать нәфил намазны син күпме вакыт китә укырга? Ә монда син бер сәгать эчендә шул хәтле савап ала аласың. Гыйлем алып, чөнки гыйлем ул фарыз. Аннары Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, кем мәчеткә килеп гыйлем ала ди, аңар хаҗ савабы була ди. Без хаҗ савабын алып китәбез, иншаллаһ. Ә кем э, атнасына ике тапкыр укый, ике, ике хаҗ савабын алып кайтып китә. Менә монда мәчеткә килеп гыйлем ала икән, гыйлем бирә икән. Аннары Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, кем монда җәмәгать намазына килә ди, ир-атларга бу касаться итә инде. Ул аңарда хаҗ савабы була ди, иншаллаһ. Менә бу беренче гыйлем кирәк, аннары шушы гыйлемне куллану кирәк. Менә монда килеп без биш вакыт намаз укып китсәк, көненә биш хаҗ савабын алып китәбез иншаллаһ. Ә безгә теге дөнья бик кирәк булачак иншаллаһ. Менә ничек кеше бәхетле була ала икән. Теге савапны эшләп, изге гамәлләр эшләп, Аллаһ ризалыгы өчен. И соңгысы Тәүбә кылу, Аллаһтан гафу сорау гөнаһлар өчен. Да, безнең гөнаһларыбыз бар, гөнаһларыбыз күп, ул җыела, без аны сизмичә дә калабыз. Но Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, ди, мин көненә ди Аллаһ Тәгаләдән 70 мәртәбә Аллаһтан гафу сорыйм ди. Икенче риваятьтә килә, мин ди Аллаһ Тәгаләдән 100 мәртәбә гафу сорыйм ди. Астагфируллахи ва астагфируллах ва атубу илейхи. Дип сорый. Мин Аллаһ Тәгаләдән гафу сорыйм һәм аңар тәүбә кылам ди мин. Без дә моны эшли алабыз. Астагфируллах ва атубу илейхи, астагфируллах ва атубу илейхи. Моны да эшли алабыз, иншаллаһ. Но тәүбәнең шартлары бар. Гөнаһтан туктау. Икенчесе үкенү, Аллаһтан гафу сорау, астагфируллах дип. Өченчесе шушы гөнаһка бүтән кайтмыйм дип үз-үзеңә сүз бирү. Өч шарт үтәсә генә Аллаһ Тәгалә шушы тәүбәне гафу итә, э, шушы гөнаһны гафу итә. И шушы гөнаһны кылмаган кебек языла, иншаллаһ. Но представим, мәсәлән, э, гөнаһтан туктамады икән. Мәсәлән, икенчесе үтәдек. Астагфирулла дип сорадык, но гөнаһтан туктамадык. Шарт үтәлми, Аллаһ гафу итми. Беренче кирәк Аллаһтан гөнаһтан туктарга. Икенчесе дә, мәсәлән, үзенең гаебен танымый Аллаһ каршында, үкенми. Бу да гафу ителми. Мәсәлән, э, кеше хәмер эчә икән. Аңар врач әйткән, бүтән эчмәскә, эчсән үләсең. Яның нияте Аллаһ Тәгаләдән куркып түгел, ә үлемнән куркып. Аракы эчүдән туктады. Бу тәүбә түгел. Аллаһ Аллаһ Тәгаләдән куркып, үзенең гаебене санап Аллаһ каршында үкенеп, Аллаһтан гафу сорау. И өченчесе, үз-үзеңә сүз бирәсең, бүтән бу гөнаһка кайтмыйм дип. Ну, мәсәлән, Беренчесе булды, хәмердән туктадың. Икенчесе Аллаһтан гафу сорадың. Ну әле яңа ел бар бит, зокламый, әзрәк шампанский эчмичә булмый бит инде. Әле ният бар икән андый, әле бу тәүбә түгел. Син полностью кисәргә тиеш, ул вакытта гына тәүбә була. И әгәр дә син менә шушы мин әйткән әйберләрне үтәсән, иншалла, ике дөньяда да бәхетле буласың, иншалла. Ике дөньяда да бәхетле буласың. Чөнки бәхет ул матди яктан түгел. Бәхет ул күңелдә. Бәхет ул безнең рухта, безнең җанда. Җан авыртса, кеше бәхетсез була. Җан чирләсә. Ә җанның чирләре бар. Тәннең чирләре кебек. Тәндә, мәсәлән, безнең шлаклар артса, кеше авырта башлый. Аның, мәсәлән, давлениесе күтәрә, йөрәге авырта башлый, яисә рак белән авырта башлый. И моны моңар кирәк шлакларны киметергә, эчтәге булган начар матдәләрне инде. Анда ул терелә башлый, иншалла. Ә җанның авырулары, чирләре була ул гөнаһлар. Гөнаһлар күбәя, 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 кешенең рәхәтлек күрми башлый дөньяның инде. Дөньяда бар, бөтенесе бар, но рәхәтлек күрми, яшисе килми дөньяда. И статистика күрсәтә дип әйтәләр, бой дәүләтләрдә, который бар, Швеция бармы, Швейцария анда, Америка бармы, анда кул салулар ди иң күп ди анда әйтәләр. Анда нәрсә җитми, байлык бар бит инде. А, потому что күңел тынычлыгы юк, күңел рәхәтлеге юк. А ул кайда намазда, зикер, тасбихта, уразада, иншаллаһ. Инде ахырда дуа кылып, бисмиллахир рахманир рахим, вассалату вассаламу аля набийна Мухаммад ва сахабы әҗмәгин. Раббана зидна гыйльман нафиган. Раббыбыз Алла безгә файдалар гыйльмнәрне өстәр, я Раббым Алла. Рабби гфир ли ва ли валидайя ва лил муъминин яума якумул хисаб. Раббыбыз Аллаһ безнең гөнаһларыбызны кичер. Әти, әниләребезнең гөнаһларын кичер. Бөтен иманлы кешеләрнең гөнаһларын кичер кыямәт көне, я Раббым Аллаһ. Раббана атина фид дөнья хасанах ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар. Раббыбыз Аллаһ безгә бу дөнья нимәтләрен бир, безгә теге дөнья нимәтләрен бир, безнең там газаптан сакла. Рабби җагальни мукима салати мин зурияти Раббана ва тақаббал дуа. Раббыбыз Аллаһ безне, безнең гаиләләребезне, безнең нәселләребезне намаз әһелләреннән итеп кыл, безнең догаларыбызны кабул ит, я Раббым Аллаһ. Ва саллаллаху аля набина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи аджмаин би рахматика я архамар рахимин. Амин. Аллаһу акбар. Аллаһу.